Башкала үзәгендә азан яңгырый. Казанның Мәрҗани мәчете каршындагы мәйданга Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган Илаһи моң фестиваль конкурсы җиңүчеләре җыелган. 300дән артык катнашучы арасыннан 100 финалга чыга. Безнең 3 номинация. Берсе мөнәҗәтләр һәм бәйтләр, икенчесе көйләп китап уку, кисеп башлар, бәдавамлар, Кыса Юсуф һәм башкасы. Өченчесе татар макамы белән Коръән уку традициясе. Тел, моң татар халкының бигрәк тә бу һәм хәтер. Менә өч әйбер. Менә шушы өч әйбер дин белән, кеше белән дә сугарылса, милләт яши. Я кудрәтле Раббым Аллаһ, ла илаһа илляллаһ. Фестивальнең иң өлкән катнашучысына 82 яшь, ул Буа районының Яңа Тинчәле авылыннан. Мөнәҗәтләрне үзе язып, үзе башкара. Кайгылы борчулы вакытларымда Аллаһка мөрәҗәгать итеп, күңелемә тынычлык табам ди ул. Бу ислам динен кабул итү турында, балаларны ислам динендә тәрбияләү турында, үлгәннәрнең каберен, исәннәрнең кадерен белеп яшәргә чакыру бу. Бу Мәскәүнең шатлык фольклор ансамбле. Мөнәҗәтләрне 2005 елдан бирле башкаралар. Төркемнәрендә олылар да, балалар да бар. Иң кечкенәсенә 5 яшь. Бу тәрбия дип атала, ни өчен рухияттан тәрбияләр ала. Мин аларга аңлатам. Монда күпчелек кайсылары инде русча сөйләшәләр, мин аларга аңлатам. Саллаллаху галейка я Мустафа Мөхәммәд. Биредә бүген бәйетләр башкаралар, мөнәҗәт, азан әйтәләр, Коръән укыйлар. Бу күңел ачу бәйрәме түгел, рухи кыйммәтләрне кадерләргә өйрәтүче, тәрбияви әһәмияткә ия булган зур чара ди дин әһелләре. Münəccətlər, beyitlərini də bit, ana ilahi sözlər bit indi ol. Ana motorğuna tizib, motor, şuluq bişik kiləri bulsun. Көңелгенә күтәрү түгел, бу бит рухи тәрбиядә. Әдәп, ахлак, безнең гурuf, гаетләребез. Бу чара быел 6нчы тапкыр уздырыла. Ул Кырымда үткәрелеп килгән Сөембикә варислары фестивален дәвам итә ди оештыручылар. Гала-концерт иртәгә Болгарда узачак. Инзилә Хөсәенова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.